Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. 4 машина, автобус һәм 40 тоннадан артык әйбер. Бар бізға да бірге болайық, бірден болайық, мені шулай егетлерге болышайық. Махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрелде. Уңайлы һәм заманча шәһәр Түбән Кама үсешенең яңа мастер планы киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Автодор абонементлар кертә. Әлеге тәкъдим Түбән Каманы урап узатырган участоктан даими кулланучылар өчен. Сирена тавышын ишетсәгез, курыкмагыз. 4 мартта Татарстандагы хәбәр тарату системасын планлы тикшерү булачак. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга мемориал төзелешенә, шулай ук дини объектлар торгызуга һәм ремонтлауга ярдәм. Ветераннар советы Радмир Биляевның тәкъдимен хуплады. 4 машина, автобус һәм 40 тоннадан артык кирәк яраклар Түбән Камадан махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрелде. Бу агымдагы елда җыелган 3нче зур партия. Йөкне озатуда Радмир Биляев катнашты. Түбән Кама мэры уртак эшкә үз өлешен керткән һәр кемгә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Радмир Биляев гуманитар ярдәм составы белән таныша. ГАЗ-69 Совет чорындагы легендар машина. Раритет, әмма көчле техника алгы сызыкта бик кирәкле ди ялга кайткан Сава позывнойлы солдат. Түбән Кама мэры хәрбиләр йөкне озата баручылар белән аралашты һәм аларга хәерле юллар теләде. И за 2 месяца общими усилиями мы отправляем уже 3-й. 2 ай эчендә без фронтка 3нче тапкыр гуманитар ярдәм җибәрәбез. Бу 100 тоннадан артык йөк дигән сүз. Изге эштән беркем дә читтә калмый. Түбән Камалар бердәм булуларын күрсәтәләр. Егетләребезгә ярдәм итәргә кирәк, чөнки алар безнең өчен имин тормышыбызны саклау өчен көрәшәләр, дип белдерде Радмир Биляев. Төзелеш материаллары, генераторлар, дарулар, маскировка шелтәрләре, беренчел кирәк яраклар барлыгы 40 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыелган. Йөк составында 4 машина һәм ПТП бүлеп биргән автобус та бар. Бүген инде бөтен Түбән Кама халкына рәхмәт әйтәсем килә. Гуманитар ярдәм җыюда булышкан өчен һәм безнең егетләргә исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Бар бізға да бірге болайық, бірден болайық, мені шулай егетлерге болышайық. Гуманитар ярдәм 6 юнәлеш буенча юл тотачак. Донецк, Херсон, Запорожье һәм Луганск өлкәләренә 33 тонна, Белгородка 3 тонна, Курскка 2,5 тонна йөк китереләчәк. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Уңайлы һәм заманча шәһәр Түбән Кама үсешенең яңа мастер планы киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Ул 6 юнәлеш буенча гамәлгә ашырылачак. Ял итү өчен яңа үзәкләр барлыкка киләчәк һәм яңартылачак. Эшкә, кибетләргә, паркларга, машинада яки җәмәгать транспортында 15 минутта барып җитү мөмкинлеге. Актив ял яратучылар өчен уңайлы велоюллар һәм җәяүлеләр зоналары шелтәрләре булдырылачак. Шулай ук яңа трак йортлар төзү планлаштырыла. Проект авторы билгеләп үткәнчә, яңа мастер-план берничә елдан Түбән Каманың нинди булачагын төгәл күзаллау мөмкинлеге. Төп максат уңайлы һәм заманча шәһәр төзү. М12 участогы буенча Түбән Каманы урап узу өчен автодор абонементлар кертә. Дәүләт компаниясе сайтында автотранспортның 1 һәм 2 категорияләре өчен 3 төрле абонемент тәкъдим ителә. Җиңел автомобильләр өчен иң арзан абонемент 60 көнгә 10 сәфәр 1950 сумга төшәчәк. Иң кыйммәтлесе 180 көнгә 60 сәфәр исәпләнгән һәм 6000 сум тора. Шулай ук 90 көнгә 30 сәфәр өчен махсус абонемент бар 4800 сум. Түбән Каманы урап узатырган участоктан файдалану өчен абонементлар 2 марттан үз көченә керә.
4 мартта Татарстандағы хәбәр тарату системасын планлы тикшерү булачак. Бу хакта республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итә. 10 сәгать 40 һәм 45 минутларда электр сиреналары һәм сөйләм сиреналары башта республика, аннары муниципаль дәрәҗәдә кабызылачак. 10 сәгать 43 минутта мөһим хәбәрләр тапшыру өчен теле һәм радио каналлар кулланылачак. Халыкка тынычлык сакларга киңәш итәләр, ил төбәкләрендә хәбәр тарату системаларын тикшерү елга 2 тапкыр язын һәм көзен уза. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Йөрәктә батырлык, күңелдә музыка. Түбән Камада хәйрия концерты узды. Ул Россия халыкларының бердәмлеге һәм Татарстандагы хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы кысаларында оештырылды. Максаты махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү. Кичә барышында солдатларга 10 тартма тәм-томнар җыелды. Бу хакта алдагы видео язмада. Шәй, шәкше һәм башка татлы ризыклар, йөрәктә батырлык, күңелдә музыка хәйрия концертына килгән һәркем ил сакчылары өчен күчтәнәчләр алып килде. Барысы да чын күңелдән. Салих Сәйдәшев исемендәге музыка күлиятендә игелекле кәрзин акциясе үткәрелде. Без бүген китап күргәзмәсе белән килдек. Монда инде без сугыш турындагы китапларны алып килдек. Бер сәхнәдә төрле буын һәм иҗат вәкилләре берләште. Беренче балалар музыка мәктәбе укучылары һәм педагоглары, күлият студентлары, концерт иҗат үзәгенең артистлары тамашачыларны үзләренең чыгышлары белән сөендерде. Һәр номер тирән хис-тойгыларга һәм үзенчәлекле мәгънәгә ия иде. Түбән Камаллар ярдәме белән 10 тартма тәм-томнар җыелды. Шәхси посылкалар шушы көннәрдә алгы сызыкка җибәреләчәк. Мондый чараларны оештыручылар даими рәвештә үткәрергә планлаштыра. Алар фикеренчә, фронт ныклы тыл белән көчле, ярдәмне музыка аша күрсәтү дөрес карар. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама ветераннары шәһәр мэры Радмир Биләевнең махсус хәрби операциядә катнашучыларга мемориаль төзелешенә, шулай ук дини объектлар торгызуга һәм ремонтлауга хәйрия чараларын җыя башлау турындагы тәкъдимен хупладылар. Мондый карар шәһәр һәм район ветераннар советының еллык съездында кабул ителде. Бер тавыштан шәһәр башлыгы тәкъдимен хупладылар. Хәзер теләге булган һәркем каһарманнар исемен мәңгеләштерүгә үз өлешен кертә ала. Махсус куб халыклар дуслыгы йортында урнаштырылган. Акчаларны QR-код аша онлайнда кертергә мөмкин. Иртәгә Рамазан айының 13-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 3 мартта сишәмбе көнне кояш 6 сәгать 19 минутта чыга. Сәхәр 4 сәгать 17 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 16 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Мөселман ул башкаларга теле белән дә, кулы белән дә зыян китермәүче." Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге саат 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.